Соңғы 3 күн ішінде районның агросәнәгать предприятияларында урып җыю эшләре кызу темп алды. Яңгырлар туктаганын көтүп кенә торган алтын куллы игенчеләр ниһаять дәррәү эшкә тотынды. Авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре билгеләүенчә, бүгенге көнгә 30 мең гектарга якын мәйданда бөртеклеләр тезмәләргә салынып, планга карата бу 43%, 25 мең гектардан артык җирдән уңыш суктырылып җыйнап алынган. Тулаем җыем 76 мең тонна уңдырышлылык гектарыннан 30,3 центнер тәшкил итә. Куйбышев исемендәге кооперативның кырларында да шәмле хезмәт кайный. Бүгенге көндә хуҗалык буенча 33% мәйданда бөртеклеләр уңышы суктырылып, тулай җыем әлегә 4500дән артык тәшкил итә. Хуҗалык агрономы Искәндәр Авзалов билгеләүенчә, биредә игенчеләр алдында һәр елдагыча зур бурычлар. Барлыгы 4800 гектарда урып җыю эшләрен башкару тора. Бүгенге көндә Куйбышев исемендәге авыл хуҗалыгында без будайга кердек. 3 комбайн белән. Арпа безнең 1450 гектарда сугылып бетте. Уртача средний урожай 37 күләмдә тәшкил итте. Бүгенге көндә шул ук азимайларга җир эшкәртәбез. Яңа аның өчен җир эшкәртә торган яңа агрегат алып кайттык. Исеме Тигр, тагып 2 сменага җир эшкәртәбез. Әлегә хуҗалык уңганнары Буралы янындагы алтын төсенә кереп өлгергән 37 гектарны биләгән бодай басуында кайнаша. Һәр гектар әлегә уртача 30 центнер уңыш бирә. Кыр карапларының штурваллары артындагы комбайнчылар Илгиз Габидуллин, Рузил Разов, Василий Соболь, Марат Мортазин, Илгиз Габдрахманов табигать шартлары эшләргә мөмкинлек биргәндә һәр бер минутның кадерен белеп басу киңлекләрен иңли. Августта 20 еллар инде комбайнда эшләй. Без яңа комбайнда 8 елдан эшләй. Ана техникалары көтүгә барсырайды. Водительләр КамАЗда Халит Рахманов, Ришат Рамазанов, Рәсил Камалов, ГАЗ-53 машинасында Илшат Фатхетдинов, ЗИЛ машинасында Ойрат Маннапов игенчеләрдән бушатып алган бөртекләрне түкми-чәчми ындыр табагына кайтара. Кая ташыйсыз? Туган ширкәткә юаш була. Икән барган тарбаштылар. Берне дигәндә бunda. Быел ничегрәк соң теге яңгыр бик күп яугач? Яшәдер ахшар. 2 gün şevde, 2 gün 3-4 gün çalıştı evet. Былтыр бер ай туктаусыз почти эшләгәнек. Әйбәт булган. Биредә техника паркын яңартуга быелгысы елда зур игътибар бирелгән. Яңа Полеси ашлык уру комбайны, Ягуар мал азыгы хәзерләү комбайны, трактор һәм җир эшкәртү агрегаты алынган. Шулай итеп, техника яңа, эшчеләр алтын куллы һәм зур тәҗрибәле. Һәр минутның кадерен белеп, югары уңыш өчен көрәшен дәвам итә Куйбышевлылар. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.